Hürmetli arkadaşlar, hürmetli konuklar. Rüxsat etiniz sizin бүгінгі секенне. Бөек Ватан соғышының 78 жылдық бәйрәме белән, җиңү бәйрәме белән тәбрик итәргә. Бүгенге секендә бездә илләр тыныч түгел дип әйтәсем килә. Күргәнегезчә, без әле бөтен дошманны җиңеп бетермәгән булган безнең бабалар. Һәм безнең илебез хәрби операция алып бара. Бу сугышта безнең җегетләребез дә катнаша. Бүгенге секендән да ишегет әйтеп бетмичә булмый, безнең горурлыгыбыз да бар. Менә бүгенге секендә бер җегетебез медаль за отвагу дигән медаль белән бүләкләнде. Бу Акминшин Илнар. Аларга теләп китәсе килә, исән-сау әйләнеп кайтырга семьяларына. Бәйрәм безнең өчен тыныч көннәр белән, тыныч илләр белән дәвам итсен иде. Бу сугышлар илебездән бик тиз туктатылсын. Җиңү белән котлыйбыз. Киләчәгебез безнең аяз булсын иде, матур булсын иде. Спец операциялар бетсен иде. Һәм без рәхәтләнеп, матур итеп, киң баш белән яшәргә насыйп итсен. Сәламәтлек сезгә һәм безгә дә. Barağımızda da bu büyük motor kındırayı tebrik etsem, hem şunu etmeye gerek, bizde aile tanışımızda zor oңышларга ilişiğimiz netelim. Ulan gitken yakka gözün tükep, tırasındır kapka tübünde, oңlıyım enkey yaman sudur sina, yalğız yaşav qartlık gününgde, oңlıyım enkey yaman sudur sina, yalğız yaşav qartlık gününgde.